Хәерле көн, дуслар. Сезнең белән татар карашы. Менә еш кына безнең кайбер комментарийларда язучылар язалар. Имеш мин, хәтта мин генә түгел, хәтта безнең Дөнья татарлары YouTube каналында да без дуслыкны бозабыз, төркишчелеккә юкка чыгарабыз диләр. Татар белән башкорт мәсьәләсен күтәргән вакытта кайбер татар караучыларыбыз әйтәләр. Без бит бер халык. Һәм шуның дип имеш төрле проблемалар күтәрсәң дә, шундый демагогиягә күчәләр. Без бер халык, шуңа күрә безгә бүлешерлек әйберләр юк. Конкрет мәсьәлә турында сөйләшмиләр, нәкъ менә шул буш сүз тарата башлыйлар. Без бер халык, без бер халык. Нәрсә әйтәсе килә? Беренчедән, үзебезнең хәйләсез татарларыбызга әйтәм. Башкорт халкы безгә якын халык. Тарихи тамырларыбызда бик якын, телебездә бер үк тел сыман тоела. Ләкин чынбарлыкта милли үзаң ул тел белән дә, мәдәният белән дә шикләнеп бетми. Милли үзаң ул шундый мәсьәлә. Бер тапкыр милләт оешкан икән, яңадан син аны булай гына икенче халыкка берләштерә алмыйсың. Һәм иң мөһиме, кечерәк санлы милләт бу очракта күбрәк санлы милләт йоторга җыена дип, киресенчә дошман булып карый башлыйлар. Шуңа күрә без бер милләт дип әйтү ул да наданлык кына түгел, ул зарарлы контрпродуктив сүзләр. Инде билгеле башкорт активистлары гомумән безне провокатор дип атарга ярата. Шулар арасында, мәсәлән, Руслан Габбасов, biz аның 200-леге турында үткән тапшыруларыбызда сөйләшкән идек. Нәрсәдә провокаторсың без? Дөреслекне сөйләүдәме? Без татарлар бу бәндәнең хәзерге көндәге катнашкан башкорт милли оешмасын яклаган вакыттамы? Татар милли активистлары да, шәхсән мин үзем дә аларны хәзерге көндә тыелган башкорт оешмасын ачыктан-ачык итеп мәгълүмат чараларында якладык. Аннары Азатлык татар яшьләре берлеге оешмасы пикетларга чыкты. Шул вакытта башкорт курултайы вәкилләре татарларны башкортлаштыру сәясәтендә катнашкан этномародерлар бу оешманы гаепләде һәм аңа каршы чыкты. Димәк, үз башкортлары гаепләде, без татарлар аларны якладык. Моңа карамастан, шул вакытта хәзерге көндә тыелган башкорт оешмасының бернинди рәхмәт сүзе дә татарларга булмады. Киресенчә, шул иптәш Габбасов, без сезне Куштауда да, безне якларга да чакырмадык диде. Шуңа күрә рәхмәтебезне дә белдерергә теләмибез. Аннары шул Куштауны якларга татарлар да хәтсез катнашты. Исегезгә төшерәм, Куштау тауын яклау вакыйгалары 1 ел элек булды. Мин мәсәлән шундый ике төркемне үзем дә беләм. Хәтта Мәскәүдән дә бер татар яшьләре оешмасыннан да активистлар Куштауны якларга килделәр. Аннары мәгълүмат чараларында бу эштә без бик актив катнаштык. Мин үзем дә кайбер татар оешмаларының пикетында катнашырга туры килде. Аннары ләкин татарларга монардан соң караш үзгәрдеме? Юк. Хәтта шул ук милли сәясәттә Куштауны яклаучы башкорт милләтчеләре арасында да, мәсәлән, Русия территориясендә тыелган башкорт оешмасы активистлары да, Ради Хабировны сүксәләр дә, милли сәясәттә дә де-факто хуплады. Чөнки Төньяк Көнбатыш диалект буенча да, ялган халык санын алуда да, Уфада татар тарихи һәйкәлләрен саклауда да, бер сорау буенча да турыдан-туры ярдәм итү, ярдәм сүзләре дә булмады. Татарларның төп таләбе буенча Башкортстандагы татар теленә дәүләт статусы кайтару турында әйтәсе дә юк. Кайбер башкорт галимнәре үз сүзләрен әйтергә тырышты. Аларга бик зур рәхмәт. Ләкин ишетерлек конкрет рәвештә киң итеп башкорт җәмәгатьчелегенең бер сүздә булмады. Хәтта татар артистлары Фирдус Тимаев та, Илсия Бадретдинова да Куштауны якладылар. Ләкин аларны башкорт хакимияте Башкортстанга кертми башлагач, сәбәбен сез беләсез. Куштау яклаучылары арасында да аларны бер яклау сүздә ишетелмәде. Юк, киресенчә, билгеле җәмәгатьчелек вәкилләре шып-шым утырды. Шул вакытта интернет челтәрләрендә икенче сүзләр ишетелде. Сезгә Татарстан җитмимени? Кая барасыз? Бу Башкортстан, бу безнең территория, кертәсебез килә, кертәсебез килми дигән тавышлар еш ишетелде. Әнә бүтән төбәкләргә йөрегез. Димәк, бу бәндәләр үзләрен бу территорияга хуҗа булдык дип уйлыйлар. Һәм бер авторитетлы башкорт активисты да бу сүзләрне ачыктан-ачык итеп тыймады. Димәк, без татарлар тугандаш халык өчен элеккеге заманда да, бүгенге көндә дә гел ярдәм итеп тордык. Күрәсез, бу очракта туп башкорт халкы ягында. Без хәзер алардан безгә уңайлы яклар рәхмәтләрен көтәргә тиеш. Мин беләм, мондый сүзләрдән соң бу иптәшләр безне гадәттәгечә яңадан инде провокатор, дуслык бозучы дип әйтәчәкләр. Мин моңа ияләндем инде. Ләкин нәрсәне әйтәсе килә? Башкортстан буенча һәр әйткән сүзем дә, һәр әйткән прогнозым да, кисәтүем дә әлеге көнгә хәтле тормышка ашырылды. Татарлар, киң күңелле халык буларак, якын күршеләргә гел ярдәм итәргә чаба.
Кайвакыт үзенең мәнфәгатьләрен корбан итәргә дә әзер була. Ләкин безгә моңардан бер нинди файда булдымы соң? Бу сүзгә үзегез җавап бирергә тиешсез. Шул ук вакытта мисал өчен бу тирәдәге соңгы яңалыклар турында әйтеп китәсе килә. Мәсәлән, Галиәскәр Камал исемендәге татар драма театры Уфадагы сентябрьдә үтәргә тиеш гастрольләрен гамәлдән чыгардылар. Халык санын алганнан соң гына ноябрьдә кертерләр дигән вәгъдә бирелде. Шул ук вакытта исегезгә төшерәм. Башкорт драма театры апрель аенда Казанда булып кайтты. Һәм монда аларны нык матур иттереп, кунакчы иттереп каршы алдылар. Ә хәзер татар театрын Уфага кертмиләр. Аннары Элвин Грей яки Радик Юлъякшин дигән билгеле җырчы 25 августта Татарстанның Биектау районы үзәгендә концерт бирәм дигән хәбәр чыгарды. Исегезгә төшерәм. Бу бәндә Ради Хабировның мәдәният буенча киңәшчесе һәм берничә ай элек татар артистларын Башкортстанга кертмәгәндә, ул бу мәсьәләдә күтәргән артистларны, мәсәлән, Фирдус Тимаевны, сез провокаторлар, татар-башкорт дуслыгын бозучылар, сезгә шым гына утырга кирәк дигән сүзләр ишетелде. Бу берәр кемнең сүзләрен сезгә искә төшермиме? Шулай димәк, башкорт хакимиятенең татарларны тыю буенча сәясәтен яклады. Татар җырчыларын, театрларын Башкортстанга кертмиләр. Чөнки башкорт хакимияте халык санын алу алдыннан татарның милли үзанын кысырга тырыша. Шул вакытта татарлар турыдан-туры каршы эшләгән җырчыларны Казанда концертка чакыралар. Бу ничек дип атала инде? Татар башыңны күтәр, җитәр инде гел түзләнеп, гафу итенеп йөрергә. Синең битеңә төкерәләр, күзгә карап күткә тибәләр. Ничек инде моңа түзеп була? Һәм иң мөһиме, түзергә кирәкме соң? Бу бит егетлек түгел. Татарлар мәңге хурлыкка калып йөрү туйдырмадымы сезне? Мине мәсәлән шәхсән туйдырды. Татарның мискинлеге менә шул вакытта бик ачыктан-ачык күренә. Без үз хукукларыбызны якларга кыйынсынабыз. Һәм шуның белән юашлыгыбызны күрсәтәбез. Бу инде Башкортстанга гына кагылмый. Ләкин Башкортстанда татарның шул ук артык толерантлыгы билгеле сурәт сыман күренә. 40 елдан артык Казаннан Уфа татарларына гел шундый сүзләр тукыйлар. Тавышланмасыгыз, дуслашыгыз, тугандашлар белән тату яшәгез. Нинди туган телдә укытудан нинди аермасы бар? Татар телеме яки башкорт телеме? Җан исәптә милләтегезне ничек язудан нинди аерма барсың? Татар шараларын үткәрергә бирмиләр икән, татар телен бетереп башкорт телен кертәләр икән. Ярыр, түзегез. Ә шул дуслыкның чын мәгънәсе нәрсәдән гыйбарәт булуын мондый тынычлык сөючеләре арасында беркем дә аңлата алмый. Күрәсең, бу шундый тынычлыктыр инде. Тугандашлар гел сине мыскыл итә, синең аша үз ичке проблемаларын чишә, ә син моңа каршы да сүз дә әйтә алмыйсың. Ничек инде? Без бит дуслык күпере, без мискеннәр шуны аңламыйбыз. Тугандашлар элитасының күпчелеге татарның мондый тыйнаклыгын, толерантлыгын, бу дус булырга әзерлек дип күрми. Ә ул киресенчә татарның көчсез, мискин, никадәр кирәк булса шул кадәр бөгелергә әзерлеген күрә. Шуңа күрә дә алар без ныграк бөгелгән саен безне сыгарга, мыскыл итәргә әзер. Менә шул аксиоманы аңламау ул иң зур хата. Бу очракта мин башкорт җәмәгатьчелеген гаепләмим. Ә беләсезме ни? Чөнки алар бездән аермалы буларак гел үз мәнфәгатьләрен кайгырталар. Алар иң беренчедән үз-үзләре турында уйлыйлар. Һәм бу дөрес тә чынбарлыкта. Безгә тугандаш халыктан кайвакыт үрнәк тә алырга кирәктер. Татарлар үз-үзебезне якламасак, безне беркем дә якламыйчак. Бу хәлдә безгә нәрсә эшләргә кирәк соң? Бу ситуациядән беренчедән бернинди Юлъякшиннар гафу итенмичә Татарстан җирен тапап йөрергә тиеш түгел. Аларның монда килүе үз татар милләтен үз-үзен мыскыл итү. Иң беренчедән иң мөһиме гел сабыр булуны, мыскыллауларны түзүне туктатырга тиешбез. Дуслашасың килә икән, үзеңне дусларча тот. Юк икән, тотасың килмәсә, гафу ит. Ул очракта мин сиңа каршы эшләсәм, үпкәләмә, үзеңнән гаеп эзлә. Шуңа күрә безгә каршылыклы булган ситуациядан авызны йымып торырга кирәкми. Икенчедән, дуслашасыбыз дигән конкрет план, конкрет пунктлар нигезендә дуслыкны үстерергә кирәк. Гел без дус булдык дип бергә фото төшеп, елмаеп буш сүз таратып кына йөрмик дуслар. Андый буш эшләрне кемдер барыбер үз файдасына куллана. Әмма әлеге көнгә татар файдасына бер тапкырда бер бонус та ул китермәде. Гел киресенчә генә. Бу тәкъдим гомумән татар җәмәгатьчелегенә дә, Татарстан түрәләренә дә кагыла. Шуны гына истә калдырыйк. Мискеннәр белән беркем дә дуслашырга теләми. Без иң беренчедән үз-үзебезне яклый ала белсәк кенә, иң беренчедән үз мәнфәгатьләрне кайгыртсак кына көчле булабыз. Ә инде көчле булсак, шул вакытта гына безнең чын дуслар да күбәер.
безнең хукукларыбызны, мәнфәгатьләребезне хөрмәт итәрләр. Бу аксиома. Һәм бу аксиома соңгы 30 ел арасында гел тормышка ашырылды.